Кол Гали Шаймиев ул бит инде банальный исем, теге берәр ничек дип әйтим, масштабныйрак исем табырга кирәк. Безнең Татарстан, Казан өчен бик социально важный объект инде. Татарча сүзен онытып, шуңа күрә алай гына күктән алып кына әйтергә ярамый. Минтимер Шәрипович Шәймиев исеме бирергә кирәк. Не знаю, надо подумать. Не могу сказать. Может, Батыр дип бирергә кирәктер. Исем. Аэропорт Батыр менә иң әйбәт, минемчә. Мы тут больше надо подойти с философским таким вопросом. То есть это место, где очень много эмоций происходит, где люди встречаются, люди ждут друг друга, то есть люди долго не видятся. То есть где люди уезжают, приезжают, то есть такой поток клиентов, что так просто, мне кажется, надо не придумать. Тут надо уже с таким философским, более глубоким смыслом подойти. Аэропорт Аккош. Аккош аэропорты. Без падений. Аэропорт без падений. Я не знаю, честно, какой. Язучылар исемен соң инде. Сәлимҗанов исемен бирергә була. Марсель Сәлимҗанов. Аэропорт Ак Барс лучшерак булыр дип уйлыйм, үземчә. Ак Барс түгел инде. Ак Барс бөтен җирдә, бөтен әйбердә Ак Барс, нинди Ак Барс? Миһербан. Икенче вариант Кол Гали дип әйтә алам. Салаватның исеме белән куяр идем мин җырчының. Вот Салават артисты. Вот аның исемен куяр идем мин менә. Казан аэропорты икән инде. Казан аэропорты булып калсын. Нәрсәгә анда кирәкмәгән башка исемнәр анда, например, без мин уйлап кына торам инде, примерно. Сөембикәләр һәм башка нинди шәхес исемнәре кирәк микән? Казан булсын. Тукай исеме. Андыйлар 500 елга бер генә туа. Путина. Путина, да. Айсылу.